Allahu Akbar, Allahu Akbar. Манарадан илахи озан яңгырый, мәчеттә намаз укыйлар. Димәк, биредә халык ислам дине кануннары буенча яшәргә омтыла. Шундый ният белән 1990 елда Зәй шәһәренең нәкъ үзәгендә Нур мәчетенә нигез салына. Берничә елдан мәчет манарасына ярым ай куела. 1994 елның 26 августында иман йорты кулланылышка тапшырыла. Бар тирә-юньгә ям истәп, мәчет манарасыннан беренче азан яңгырый, беренче намаз укыла. Зәйлеләрнең сөенечле вакыйгалары белән уртаклашырга мөселман илләреннән бик күп кунаклар килә. Ачылыш чарасында Россия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе баш мөфти Тәлгать Таҗетдин да катнаша. Манара күтәрелә. Манаралардан биек иманығыз болсын. Изге амәлләрегез Аллаһка 5 вакыт намаз жаңгырган вакытта азаны ул вакытта гына түгел 24 сәгать буена Аллаһ Раббыбызга күтәрелеп торсын. Зәйнең нәкъ уртасында урнашкан Нур мәчете, аның манарасындагы ярым айы шәһәрнең һәр ягыннан да күренеп, балкып тора. Мәчетнең имам хатибы Габдулла хәзрәт Әгъләмов зәйлеләрне иманга өндәүче, дини йолаларның шартына китереп, җиренә җиткереп алып баручы тынгысыз аксакалларның берсе була. Габдулла хәзрәттән соң имам хатиб булып Раиф хәзрәт Хафизов эшли. Алардан соң Әнәс хәзрәт Салихов 2000 елда имам мөхтәсиб вазифасына Риф хәзрәт Кашапов сайлана. 2002 елдан башлап имам хатиб, аннан соң имам мөхтәсиб вазифаларын Сәгыйд хәзрәт Камалов үти. Ул 20 елга якын гомерен үзәк мәчеттә имамлык итүгә багышлый. Шушы елларда шәһәрнең 3 бистәсендә, район авылларында 6 яңа мәчет сафка бастырыла. Дин әһелләре, табиб, тел галиме Таҗетдин Ялчыгылның тормыш юлын һәм иҗатын өйрәнә башлап, исемен мәңгеләштерү йөзеннән 1999 елдан үзәк мәчеткә аның мөбарәк исемен бирәләр. Хакимият башлыгы Хәйр Фатихасы мәрхәмәтле хәйриячеләр ярдәме белән 2009 елда мәчетнең түбәсе яңартыла. 30 еллык юбилеен бина капиталь төзекләндерелеп тулысынча яңарып каршы ала. 2016 елдан район имам мөхтәсибе вазифасын Сәгыйд Камаловның шәкерте Фатих хәзрәт Нуруллин башкара. Мәгънәле, үтемле үгет-насихатлары, мәрхәмәтлелек һәм дә шәфкатьлелек тәрбияләүгә юнәлтелгән вәгазьләре белән яшьләребезне тугры, гадел, иманлы гамәлләргә өнди Фатих хәзрәт. Бүген мөхтәсибәт 29 мәхәлләне берләштерә. Район имамнары бер фикердә килешеп эшлиләр. Яңа туган сабыйга исем кушу, яшьләргә никах уку мәҗлесләре үткәрелә. Мөселманнарны соңгы юлга шәригать кануннарына туры китереп, җеназа намазы укып озатуны оештыралар. Белем йортларында дин әһелләре катнашында террорчылыкка каршы түгәрәк өстәлләр үткәрелә. Җәйге каникул чорында мәчет биләмәсе балалар тавышына күмелә. Алар өчен төрле чаралар оештырыла. Сабыйлар күңеленә кичкенәдән иман орлыклары салуны максат итеп куялар биредә. Үзәк мәчетнең ишеге һәр чак ачык. 30 ел дәвамында ул тирә-якка моңлы азан яңгыратып, тәрбия һәм гыйлем учагы булып торды. Сукмагыннан халык өзелмичә, әле тагын бик күп еллар килер буыннарны да иманга тартуга хезмәт итәргә ясын Таҗетдин Ялчыгыл мәчетенә.